Менімше, әне анда шатланып ятардыр дип ышанам. Менімше, ол даже жылап алыр еді. Чөнки шул хәтлек монда комедияда, монда трагедияда күренә. Беләсезме, бүтән нәрсә монда. Балачагы, иҗат юлы. Шуңа күрә инде мин прям сөйлим әни турында үземнең бүтән тәнем тәрелде. Прямо не могу. Кеше язмыш турында спектакль эшләгәндә, нәкъ менә детальләргә нигезләнәсең. Монсы болай булмаган, монсы дөрес түгел дигән теге сүзләр булырга мөмкин бит инде. Шуңа күрә иң катлаулы әйбер менә бүтән материалны бергә туплап, видеоматериал, язма материаллар, кешеләрнең сөйләгәннәре буенча без төрле очрашулар үткәрдек, төрле шәхесләр белән күрештек, аның белән эшләгән шәхесләр белән, кызы белән әле анда теге кайсы дөрес, кайсы ялган бит инде селкеп тә җибәрергә кирәк. Бик авыр үзең үтмәгәч, ул елны, Әлфия апа үткән юлны үтмәгәч, Аллам сакласын, андый тормыш бик авыр тормыш. Шуңа күрә чынлап та карт вакытын тиешенчә җиткерергә бик авыр. Әлбәттә әзерләндек инде, әлбәттә әзерләндек. Китапларында укыдык, Зөлфия апаларында, кызларында чакырдык, ансамблендәге музыкантларында чакырдык, интервьюлар алдык, шуны диктофонга яздырып, кат-кат тыңлап, Әлфия апаның концертларын шулай үткәрдем. Мин соңгы бер ярты ел дип әйтсәм дә була. Үземне ут кыз дип әйтә алмыйм, ләкин нигәдер миңа гел шундый рольләр эләгә. Менә хәзерге роль дә шундый. Әлфия апа ул ут, ул туры сүзле, кешеләрне берләштерә белә торган кеше. Чынлап та барысында йөрәк белән эшли торган кеше. Миңа Илгиз Зәйниевның әйтүе ошады, бер сөйләшеп утырганда, шул шигърият дөньясында Тукай булса, җыр дөньясында ул Әлфия Авзалова дип әйтте дә, шуңа мин дә шул сүзләр белән килешәм. Ничектер алдан уйламыйча, ничектер хәзер шулай ничектер серия бара бер шәхесләр турында. Әлфия апа ул легенда һәм аның тормышын җентекләп күз алдына китерүе бик авыр да, бик кызык та булды. Хәзер ничектер тормышын карый башлагач, аңлый башлыйсың ник шундый булган икәнен. Ул гел алга баруы, аның гел шулай әйтүе, балачакта булган тормышы инде аның берничек тә җибәрә алмый аны.